Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мейрбан һәм мәхәббәт ясы булган Аллаһ исеме белән ихтибарыгызга бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вакиллеге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясеның бөек ислам тагълиматына багышланган дини иҗтимагый программасына бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Бөек торган телебездә Исэнмсіз, қардашылар, сізлерге ватанабыз балаларына үзэл ахлак насыларбіз фазилятына дуғалар қылмактабыз. Қазез милат, хабаригыз болсан ки, 4-ншы наябир, алух ватанабыз Русияда бирдамлик, бахданият күннэри иғлан Bu Бу тарих бізнан, яшау бізнан тағда жан үрген бір вақиғадан ғибәрәттір. Біз әхлі ислам ғалимлері біз үйләткенше, шулай, бір болып, тірі болып, үрі болып, ғамәлдә әм фикрда бір болып яшаулар, насып үйләсін. Шынки бізнің қалқы бит бейт, жер езінің дүрт қыдғасына бір түк, бір түк болып, себіліп яшаған қалық. Аллахның бізге әмірі Утхулу, хиссил, мекка, аффата, именликка, бирляшып, қаушығыз, аят жалиласына таянып. Халыкларымызның бирдамлик байрамы, Ийларығызға ям, ашларығызға тәм, Иракларығызға ильхам кетірсін.

Fatima Fatqulina özнең bilən белән күп кына йөрәкләрне etdi. итте. Миңлегән телевизор караучыларыбызның сұрауы biz без мөхтабер шәхсларыбыз рубрикасына тагы да мөхтареме Фатима Фатқллина bu Ашбу рубрикадан сезләргә сөекле Пайгамбәрбез аңа итахат итү, аны сөю хакында программа бізні тәғдім етәбіз шынысы да сіздерге мәғлум болсын әр пайғамбарының үмметі өз пайғамбарын үйрену аны сүйу аңа итағат ету аның тарихын білу һәм аның мирасын келер буыннарынға алтын нәсілләргә ирештеруіне ниәт иткәннәр аллаға шүкір мөхәммәт үмметләре дә пайғамбарыбызға итарат итуй юлында гайрат ителәр чөнки пайгамбәрбез аны тала башлаган бер sünнәтимне майданга чыгарушыга мәң шахид савабы язалар дип буйрган بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمة لك أردشلر ملة تشلر بغنجة درستة من سيكل بغنبر محمد صلى الله عليه وسلم جاء мәхәббәт тәрбиәләү темасына тукталдык иде. Чөнки бүген милләтебез өчен, халкыбыз өчен пәйгамбәрбезне саллаллаһу алейхи ва саллам үрнәк итеп куярга, аның үрнәгендә яшәргә һәм аңа якынаерга мөтәлгә кирәк, ә моның өчен иң беренчесе дә үзебездә, якыннарыбызда, балаларыбызда, аныкларыбызда ана мәхәббәт тәрбиәләү. Ишек тәрбиәләнә соң ул мәхәббәт дигән вакытта, әлбәттә, иң беренчесе аның тормыш юлын, аның сиросын ирану. Моның өчен безгә әлхәмдулла хәзер мөмкинлекләр бар. Матур фильмнар бар. Әлхәмдулла. Бик матур китаплар бар. Әлхәмдулла. Менә шушы булган мирасны Дөрес итеп файдаланып, пәйгамбарыбызның тормышын яңадан күздән өткерып, яңадан ирансак иде. Балаларыбыз белән, оныкларыбыз белән аның тормышына бергәләшеп сәйхәт ясасак иде. Шул хәлләрен аңлап, аның кем икәнлеген аңлап, йөрәгебездә анга мәхәббәт салым аны шиксиз ярату тойгосы тәрбиелерге ұмтылсак иде. Шынки шул ярату бул мүші тұрып, біз аңа ере алмай Шул мақсатыны көй мүші тұрып, біз алға кете алмай біз. Хәм бүттін ғалам үшін, бізнің ғалам генә түгел. ғына түгіл, мүн нәрші рәхмәт нәр үшін рахмат етіп сүйіклі Расулы біз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямның үммәтендә булу нинди дәрәҗә, нинди мәртәбә икәнен аңларга тырышсак иде. Алхамдулиллях, бик Роббубыз безгә, безнең милләтебезгә ана шушы үммәттә булырга. Шушы гүзәл ислам динендә яшәргә насип әйләде. Һәм безнең нәнәйләребез, картатиләребез Пиғамбарыбызны шиксіз яратты кубларының хатирындадыр нәнэйләрнің, кортәнийләрнің салават айтип юрігән. Шын ки, мина шуша махаббет оларға саланған бұлған, олар туктаусыз Аллаху Масолер аля Сейдіна Мухаммад дип шуша салаватны айтип юридылар. Хэм шуша салаватлар альбэтта кунголіні шистартушы, хэм ол салаватлар бізге баракат һәм о салаватлар бізне пирамбари бізге йокон айтушши, альхам дуилер. Дима, бір-иншиси біз пирамбари бізгің тұрмушон, йокши филимнарны файдаланып, китабларны файдаланып, иранына мақсат идиб кусяк, икеншиси тинлари бізге, йораклари бізге, аңа салават айту, аның ғайласына сахабаларына салават айтуни, визи бізге гадад кейландырсек. Қындайлык тұрмашы бізда үзі бізнің ин мэхин бір ғамали біз итіп кабул итсек, бу бізге, көркем ахлак тербейлерге бір сабаб булашак, инша Аллах. Шынки салават, бір салават айту, кишіге куб мэ саваплар гидра. Мәсәлән, бір салават ішін он савап язала, он гынах га фуэтіла, хам он даражега киші кутарила. Alhamdulillah. Demek salavatlar kişiye peygamberge yakınayı uşun, hem şuluk vakitte salavatlı gəmeller kılı uşun, hem şulayuk ahlagı biz, ruhu biz, şiş taranı, bakılanı uşun yerden bulaşak. Alhamdulillah. Hem şunun yanına elbette onun tırmışın ürne gitip, o ne indiysen ne gəmeller ütədi. Uzenin tırmışında o ne yaşadı нише китеп ашады нише китеп юклады нише китеп гаиләсенә ярдәм итә нише китеп балаларын яраты уңлыкларын яраты нинде дуалар кылды һәр бер гамәлендә аның дуалары алхамдулла безгә шундый матур бер мирас булып келде пагамбаребез саллаллаху алейхи салем һәр бер өшндә ашағанда да ишкендә дә юклаганда да кайдыгына барса да Нинди генә гамәл кылса да, дугадан тукталмады, Аллаһны зикр итүдән тукталмады. Менә шушы үрнәк иншааллах безгә дә гадәткә әйләнсә иде. Иншаал шул вакытта без үзебезнең җаныбызның, рухыбызның пакланганын, шистарганын, яктырганын сез яшәк һәм шул чагында күңелләребезгә мәхәббәт тулганын сез яшәк без. Шәкертләремнең берсе Алсу дигән кыз миңа шундый Fatima сөләде. Фатима апа ди. Менә ди Пәйгамбәрбезгә мәхәббәт кирәк ди, йөрәктә булдырга ди. Ә ул ничек була икән ди. Ишек булдырга келә уйландым ди. Һәм күп итеп салауатлар әйтә башладым ди. Күп-күп итеп салауатлар әйткәннән соң йөрәгемдә анга шундый мәхәббәт барлыкка келде. Шонда якынлык барлыкка келде дип миңа сөйнеп қызы біз муғалиме болып жетиште, аль-хамдулла. Хам, мина шушы, бисеклий Расулбиз Мухаммад салаллаху алейсалямның бізге мирасы келіп жетті, сирасы, тұрмуш тарихы келіп жетті, хадислари келіп жетті, һәм юзлерша, мингнерша, китаплар, билишмалар, филимлар, тапшырулар, Elhamdülillah bar. Bu bizgə şundi niğmət. Elhamdülillah Rabbil alamin. Şəni ki bir Rabb biz mənə şu şey ilə bizdə bizgə, bigrəkdə bizgə mənə şu şey ilə səyində yaşayan 30 ildən artıq dinə bizgə şundi jingillik bilan kilərə. Şundi jingillik bilan Qur'an iranırğa mümkünlüklərini birdi. Məşidləri biz açıldı. Мәдрәсәләребез ашылды. Университетларыбыз, хәтта академиябез барлыкка килде. Бу бит Раббыбызның шиксез нигъмәте. Бүген без шушы фитнәле заманда әлеге мирасның кадерен аңлап, булган тәҗрибәне файдаланып, тәҗрибәле устазларның, хәзрәтләрнең, ғилем иеләренең дәресләрен алып, яшәүебезне Коранда әйтелгәнчә, Сөйекле Расулбез Мухаммад салаллаху алейхи ва салам урнагында күрлға ниетлесәк иде. Изге ниетләрі бізні қойып, көп дұғалар білден. Я Раббы біз, бізге, біздің балалары бізге, біздің халқы бізге, бүтін ғаламдагі мүсілманларға, үреклеріне сүйіклі ғасулі бізге сал, Раббым. Artır şu mühabbetini. Bir бізге, ümmeti bizge yerdemlerin ne deyip? Bugün biz dualar kılığa muhtaj biz. Hem teyişli biz inşallah. Hem inşallah min ümit etem. Bizden şu şeyle bizde inşallah şu şu fitnelerden son. Gülüp çıkan hallerden son. Dini biz için halleri biz hayırlı yokka özgəri, әлеге қадар күбірек дөнья күту белән мал жиу білән, маукан милеттішілері біз бүгін аңлыйлар ғафлет екісінде болған біз. Болған аз білген біз. Мені шулардан чыгып шулардан нәтиже есап бізге. Яңадан, икенші көз білән, Аллах берген мүмкінлікден файдаланып қалық. Ул берген негметлерінің

Хәм шул кешеләргә ул фәкать яхшылык белән жауап берді. Күз алдына китерек, үзенең ағасы Хәмзәне тураклаган бахшыны эш тапкыр хат язып, иманга шокырды, исламга шокырды. Шул кеше иманга килеп, сахаба булып бу дөньядан китте. Бәндәләрнең иманын соклау өчен, аларның мәңгелеген куткару өчен җанның тәнін, малын, бүтін барлығын беріп, физакар рәуіште, яшаген сүйіклі рәсулі біз бүген бізге бір маяк болып тора. Аның тұрмышындағы ауыр хәлдеріні көру, өзі килеп келіп проблемаларны проблемаларыны шышы үшін бір тояныш болашақ, иншаллах. күрә мин амин, мәне бұ тапшыруынны көріған бүтін милеттішлеріме, бейректе аналарға, нәнейлерге, Сөйекле Рәсулі бізге мәхаббатіні тәрбейлі үшін біргеліп, үшлерге, алға барыға, шокырам, иншаллах, хәм, Аллах Субхана Хуа Тағалі, ізгі ниет білен башлаған үшлері бізні, ярдамы білен, иншаллах, алып барыг деп үміт итәм. Хәм әйтәсі келген тағын бір хадис, Сөйекле Рәсулі біз әйтті, Қойшан ғымар, килеп аңа, мұражағат етті. Я Расулуллах деді, мен сені өзімнен башқа бүтін нәрседен үстін көріп яратамын деді. Шонда сүйіклі пиғамбарыбыз айтты, я ғымар, өзіңнен дұлартық ерат мүші тұрып, бұл мүй деді. Шол вақыт, ғымар разы Аллаху ғанху, я Расулуллах, мин қазір сені өзімнен дұлартық ерат мүші тұрып, вақытта

Аллахның ердамы булашак, иншаллах. Салам алейкум, рахматуллах, баракату. Кышылык дунясының тажи, сүйіклі пайгамбар біз, Хазрати Мухаммад салаллаху алейхи ва салямның ижадына, ғымырына, анын ахлаки кадриятларына бағышанған бүгінге программамызны инде тамамлаймыз. Сізлерге ватаны балаларына, гюзел ахлак, насилар біз фазилятына қылып, Мәнг яшегез Мөхәммәт иметләре дип кушлашабыз. Бик якында Ишрашулар тәкъдир эләсен.